тапшыруыбызны башлап, экраннар алдына Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Теопловка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Мартышов Сәгыйд Усман улын чакырып алам. Бүген 15 март көнне ул үзенең 75 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше София Исмаиловна, улы Илдар тормыш иптәше Райна белән, кызы Наилә тормыш иптәше Саид, кызы Гүзәл тормыш иптәше Рафаэль, оныклары Асия, Илнар тормыш иптәше Регина, Кәрим тормыш иптәше Камилә, Расимә тормыш иптәше Альберт, оныгы Лилия, оныкчалары Реналь, Иделия, Даниэль, Ралина котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле тормыш иптәшем, шушы вакыт эчендә без синең белән бу дөньяның суларын да кичтек, утларын да йоттык дигән сыман. Бер-бер артлы шатлыкка күмеп балаларыбыз туды. Син аларга шул кадәр үз җылыңны бирдең, алар барысы да әти балалары булып үстеләр. Минем бәхетем синдә булды. Тора-бара син минем тормыш иптәшем генә түгел, иң ышанычлы кешем, дустым да, сердәшем дә, киңәшчем дә булдың. Бер сүз белән әйткәндә, бөтен җиһаныма әверелдең. Синең йөзеңнән мин берне аңлыйм, син бәхетле. Мин беләм, кай вакытта йокыңны да тойдырмыйча, саулыгыңны да кызганмыйча, син шул гаиләң, балаларың өчен эшләдең. Шуңа күрә Аллага шөкер тормышыбыз тулы. Бу барысы да синең тырышлык аркасында. Сөеклем, юбилей көнендә тагын бер тапкыр хөрмәт итүем турында әйтәсем килә. Бел, мин синең белән соңгы сулышыма кадәр янәшәңдә булырмын. Кыз балаларның бәхете ирдән унуда диләр. Дөньяны күргән өлкәннәр бигрәк белеп сөйлиләр. Тормыш иптәшем Сәгыйтның 75 яше бүген. Кояш нурлары җылыта безнең гаиләбез күген. Егет һәм кыз бер-беребезгә бик яшьли гашык булдык. Озакламый да йөрешкәч, ниһаять тормыш кордык. Мәхәббәтнең җимешләре балаларыбыз туды. Әтиләре алар өчен барысына әзер булды. Сәгыйтем гомере буе гаиләм диеп яшәде. Дистәләгән еллар буе тупас итеп дәшмәде. Нык, җылы канатын җәеп давыллардан саклады. Гайбәтләрдән каралады, усаллардан яклады. Инде картлык көннәрдә дә язсын бергә булырга, кадерлем, сөеклем диеп хөрмәт итеп торырга. Хәвеф-хәтәр, бәла-каза безнең өйне белмәсен. Кайгы-хәсрәт, авыртулар ишек ачып кермәсен. Әтиебез безнең горурлык. Тырыш, көчле рухлы, кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел әтиебезне бөтен кеше хөрмәт итә. Әти, бу көнне сиңа олуг рәхмәтләребезне белдерәсебез килә. Безне үстереп, аякка бастыру җиңел булмагандыр. Әни белән сезнең тырышлыгыгыз аркасында без юклык белми, рәхәт тормышта үстек. Үзеңдә булган һәрбер яхшы сыйфатны бездә дә тәрбияләргә тырыштың. Синең ярдәмең белән бу тормыштан нык басып торабыз. Ләкин әле без һаман да синең ярдәмгә мохтаҗ. Озак яшә, әти. Туган нигездә һәр вакыт безне көтеп торучы әти белән әни булу безне бәхетле итә. Авырмый, кайгы-хәсрәт күрми. Әни белән тигезлектә, мул тормышта бәхетле яшәвеңне телибез. Сиңа яраткан әтиебез, бабакаебыз. Әниебез белән безне кадерләп үстердегез. Белемле булырга, шәхси тормышка аяк басарга булыштыгыз. Эшләгән изгелекләрегезнең менә белән кире кайтуын телибез. Киләчәктә бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә насыйп булсын үзегезгә. Әтиебезгә 75 тула бүген. Кем ышаныр гомер узганга? Бер карасаң әле 50 генә диеп булыр иде бит аңа. 75 инде. Утыр яныбызга, бераз гына ялын ит әле. 100 яшеңә кадәр безнең белән тынычлыкта әткәй җит әле. Күп үтелгән, күп күрелгән инде. Бер матур җыр сыман җырланган. Синең гомерләрне яшәр өчен Аллаһыдан тик син сайланган. Балаларың, аныкларың үсте, яратышып бабай дияләр. Җәйләр саен синең яннарыңа сөенешеп алар киләләр. Уфтанма әле, гомер азагына җиттек икән диеп кайгырма. Юкка барга күңел төшереп син, ашыктырып, зинһар картайма. Кадерле Сәгыйд Усманович, тормыш иптәшегез, балаларыгыз үзләренең мәхәббәтен алдагы җыр белән дә белдерергә булдылар. Кабул итеп алыгыз, юбилеегыз котлы булсын.
Adil bul, dip dürüst bul, dip terbiye birülerin. Sizin için yaşım deyip yanılan köylerin. Etiyim balakayım deyip canı tatlıların. Bilseniz rahatlıkların etilip bulularının. Bilseniz rahatlıkların etilip bulularının. Şideli yağmurda ettiğim karışlarım. Bağlanan ümitlerini ömürge karartmamı. Ettiğim balakayım deyip cana tatlıların. Bilseniz rahatlıkların etili bulularının. Etiyim balakayım deyip cana tatlıların. Bilseniz rahatlıkların etili bulularının. Güçlüsün de